Сәлам, кадерле дуслар. Мин Гөлнара, Мәскәү татарлар штабы координаторы булам. Хәзер инде безнең штаб татар Мәскәүдә сезонын ача һәм сезне бу безнең рәсем галереясында күрергә бик шат булачакбыз. Килегез, безгә языгыз. Интернетта штаб татар дип язсагыз, анда бөтен җирдә безнең социаль сетьләрдә бөтен контактларыбыз бар. Без инде хәзер башлыйбыз бүген менә безнең 6 сентябрь. Без ишекләребезне ачабыз һәм сезне көтеп калабыз. Безнең шундый җылы өйдә бу татарлары ие Мәскәүдә иң үзәгендә. Шулай итеп безнең татарлар штабы бик күп клублар бар. Беренчесе әлбәттә инде ул студентлар клубы. Һәр якшәмбе безнең яшьләр якшәмбе кичәсе дип атаган шундый кичәләребез уздырабыз. Бу кичәләрдә безнең гомумән студентлар гына була, алар киләләр, танышалар. Менә инде бу җәйдә безнең 4 пар булды. Алар үзләре язалар, рәхмәтлиләр безгә, рәхмәт дип әйтәләр. Менә сездә таныштык, хәзер инде никах укытып, бергә яшәргә булдык дип әйтәләр. Безгә бу бик рәхәт. Безнең күңелләребезгә бу бит инде безнең өчен төп максатыбыз. Һәм шулай итеп сезгә дә яңа парлар ачырга сезнең өчен бу безнең ишекләр һәрвакыт ачык. Шулай итеп безнең Гиппократ ул табиб клубы, шунда безнең инде хәзер офицерское собрание клублары, әлбәттә инде безнең хатын-кызлар клубы бар. Минем ул бик яраткан клубым. Һәр бер айга без җыелабыз, кызыклы спикерлар чакырабыз, мастер-класслар ясыйбыз кызлар белән. Анда да язылыгыз, килегез. Безнең бик яраткан аксакалларыбыз белән дә очрашулар ясыйбыз. Шулай итеп безнең бик күп кичәләр үтә. Сездә бу кичәләргә инициатор булачак, сездә идеяларыгызны бирсәгез, без аларны әлбәттә бу штабыбызда чынга очрашырбыз. Килегез, языгыз безгә. Без сезнең белән аралашырга һәрвакытта да ачык.